Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Канатлы дусларның жылы яклардан кайтуын Буа районының Мулланур Вахитов исемендәге гимназия укучылары түземсезлек белән көтә. Бу көннәрдә алар сыерчык оялары ясау белән мәшгуль. Аны ясау өчен иң кулай материал нәрсә, биеклеге, киңлеге күпме булырга тиеш. Тулырак алдагы язмада. Пышкы, шүкеш һәм ышкы. Сыерчык оясы ясау өчен артык күп инструмент та, әллә ни осталык та кирәкми кебек. Ләкин бу беренче карашка гына шулай. Ояны җыйганда бик күп нечкәлекләрне исәпкә алырга кирәк ди хезмәт укытучысы Рифкат Галетдинов. Инде 20 мм, биеклеге 35-40 мм. Üstün çıkarma gerek alga, jangır, yoğun jangır, sen orada işe girmezsin. Öyle olan mekanizm, nasıl indi kimmişik buldura. Сыерчык оясында иң яхшы материал юкә агачы. Аның такталары җылы һәм йомшак. Усак, нарат, шыршы агачлары да ярый. Диварлар буялмый, чөнки кышлар төсле ояларга сирәк киләләр. Эчке ягы шомартылмый. Сыерчык балалары аяклары белән дивар буйлап үрмәләргә тиешләр. Барлык таләпләргә туры китереп ясалган ояларны сыңыннан агачларга элеп куялар. Sıyırçıklar şehir içine bik gelmiyor. Sıyırçıklar yalarına bik gelecekler. Urmanға ondan sonra inşallah bir bazı etrafın urunda onda bilemiz. Канатлы дусларга яшәү урынын гимназияның коррекцияле сыйныфта укучы егетләре ясый. Бу елда яңартыла торган матур традиция. Бүгенгә унлап оялары әзердә инде. Әле тагын бик күптәрдә агач эшләренә өйрәнә укучылар хезмәт дәресләрендә. Яңа материаллар өйрәнәбез, төрледән төрле һөнәрләр үзләштерәбез. Мин мәсәлән, сыерчык оялары, агачтан өстәл, урындыклар ясарга өйрәндем. Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз. Бу белемнәр аларга тормыш юлында ярдәм итәчәк дип саный Рифкат Галетдинов. Сыерчыкларга килгәндә исә, тәҗрибәле укытучы сүзләренә караганда, алар тиздән кайтып җитәчәкләр. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.